الحمد لله رب العالمين الصلاة والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Her bir musulman kişisi Allah Teala'nın rizalığını alırğa umtula. Çünkü eğer de Allah Teala'nın rizalığını alayken, Allah Teala ondan riza bulayken, ulanın dualarına cevap verecek, onu her vakitte de saklap yürütecek, türlü yavuzluklardan, buzukluklardan üst saklağı astına alacak indi. Hem bu dünyada da, ahiret dünyasında da rahatta, eminlikte, tınışlıkta yaşatacak indi. Şuna göre biz bilirge tiyişbiz, nindi amellersin, Allah Teala'nın rizalığına kirte, onu şartlandıra. Hem indi gündelik ravuşta bir işlene turgan amelimiz var. Allah Teala yarata, riza bula turgan indi. Ana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytib kaldırgan, ol Müslim jiyantında kila sahih hadislerden bulup turan indi. Bu Enes bin Malik isimli sahabadan rivayet kılana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "İnnallaha la yarda anil abdi en yakula aklata feyahmaduhu aleyha ev ve yeşrabu şerbata feyahmaduhu aleyha." Allah Teala de rizadı şunday kulundandı. Yani biz bitin barımızda Allah'ın kullarıyım. Hem la yardadı. Allah Teala rizadı. Menamında Arap dilinde biz kila alaydı eytirge bulayı yarda dip kine. Yani riza bulayı. Amında la yardadı. La kilgeninde. Bu la koşumşası Arap dilinde anlata. Bu tevkit kıla. Tağında şanışın rastlı. Tağında şuşu sözünün ahamiyetini nığıta la yarda. Allah Teala hiç şeksizdi. Bir katı rizadı. Şuşu kulundandı. Kim aşağıçtı? Allah Teala'nın bergen rizığın aşağıç, avuz etkeşti. Anı maktasadı. Elhamdülillah deyip hemen şuşu aşağın rizığına şükür ite, rahmet eyteykenini, yani elhamdülillah deyip eyteyken Allah Teala şuşundu Rabbis, şundu kulundandı. Riza buladı. Hem indi birer su işkeşmanda, şeyin işkeşmeyinden de sokma, kampotma, nersegene bulmasın da nigine işimlik, halal işimlik bulsa da, bulsa indi, şunu işke şulayık, şükür iteyken, rahmet iteyken şulayık, ona maktasa Allah Teala'nı, Allah Teala şulayık bu kulundan riza buladı indi. Allah Teala indi bu kulundan kanaat bula. Şuna göre bu hadis bizni indi itere biz bitin her daim aşıyız, eşeğimiz ime aşağıdan sayın, işken sayın, adutmışa Allah Teala'ya rahmet eytirge tiyişbiz, şükür eytirge tiyişbiz. Şuşu birgen rizığı için indi. Hem galimler indiminde ikiga bölündüler. Nişik itip hadisini anlarga. Her bir kapkan rizık sayın biz, elhamdülillah deyip eytip turga tiyişme. Hem her bir işken su, yutum için biz elhamdülillah deyip şükür eytirge tiyişme. Yaki indi aşab bitirgeç, in sonundan, hem işi bitirgeç, in sonundan eytirge tiyişme deyler indi. Bunda galimler ikiga bölündüler indi. Bir körmeytti, kapkan sayın elhamdülillah deyip baraya kerek, işken sayın elhamdülillah deyip baraya kerek. Bir Türküm indi galimler aytti indi, yok, aşab bitirgeçkine, işkeşkine elhamdülillah deyip eytirge indi. Hem indi, bunda indi, ikinci Türkümlerinin indi, kimler aytti aşağı bitirgeç kine elhamdülillah şükür eytirge kerek diyen alar delil getirdiler indi. Peygamber sallallahu şulay indi hadislerin indi. Birincisi ol bizning Buxari jiyantında keltiran sahih hadislerden indi. Abu Umama isimli sahaba rivayet ettiler. Peygamber sallallahu aytırgan bolgan agar da Peygamberimiz aşağı bitirse elhamdülillahi kesiren, yani Allah Teala'ga küp maktavlar bulsun, tayyiben mübareken fihi ayrı mukeffi ve la muaddi ve la musta'ni anhu Rabbena de. Yani şuşu yaxşı halal rızıklarını mübarek, bereketli bulsan degen. Hem indi Allah Teala bizge birmese, biz bunu özümüz indi alalmagan buluruyuk. Bu birinci hadis bulup turdu indi. Hem İkinci hadis şulay yok bizning Buxari jiyantında kelib, Peygamber aşağı bitirgeçin elhamdülillahi lezi kafana ve avana gayri mukaffi ve la makfur.
Һәм Аллаһ Тәгалә инде безне бирүче, ашатучы, киендерүче, Раббыбызга мактау булсын шушы ашаткан ризыклары өчен дип инде. Һәм Абдурахман ибн Джубайр исемле сахабадан риваят кылына, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям 8 ел буе хезмәт иттем ди. Һәм 8 ел буе ди Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям ашар алдыннан бисмилла әйтте ди. Һәм ашап бетергәч инде ди Аллаһумма ат'амта ва асқайта ва анайта ва aqnayta ва hadayta ва jtabayta falakal hamd ala ma a'tayta дигән. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям ашап бетергәч әйтә торган: "Эй Раббым, бер Аллаһ, ашаттың, эшерттең, байыттың, һәм шушы хидаяткә туры юлга күндердең, шуның барысы өчен дә инде сиңа барлык биргән ниъмәтләр өчен дә мактау, шөкер булсын" дип әйткән инде. Һәм икенче бер риваятта килә, шулай Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям инде ашап бетергәч Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әмер иткән инде, кем ди ашап бетергәч ди Аллаһына мактаса ди: "Алхамдулиллаһи ат'амани һаза ат'ам ва разaqanihi min ghayri hawli minni wa la quwwata ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi" ди. Кем ашап бетергәч ди минем хәлем һәм көчем кулланылмаса да, мине моның белән ашатучы һәм ризыкландыручы Аллаһка барча мактау булсын дип әйтә икән ди, моңа хәтле булган гөнаһын Аллаһ Тәгалә кичерер, ярлыклар, гафу итер ди. Менә монда инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, ашап бетергәч ди күрсәтә инде ризыкны ашап бетергәннән соң әйтергә кирәклеге турында. Шушы "Алхамдулиллаһи ат'амани һаза ат'ам ва разaqanihi min ghayri hawli minni wa la quwwata ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi" ди. Шушы зикерне әйтәкән ди, минем көчемнән дә, куәтемнән дә килмәгән, Аллаһ Тәгалә ашаткан ризыкны биргәне өчен Аллаһка мактау булсын дип әйтә икән ди, моңарчык булган гөнаһларын гафу итәм ди. Менә бу бите хадислар күрсәтә инде, ашап бетергәч Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт, шөкер әйтергә кирәк инде. Һәм галимнәр әйтте, менә бу икенче фикер дөресрәк. Ашап бетергәч Аллаһ Тәгалә мактау әйтәсең икән инде, менә шушы хадискә эләгәсең, шушы хадискә керәсең диләр инде. Шуңа күрә һәрбер капкан сайын "Алхамдулилла" әйтмичә, ашап бетергәч тә инде бер "Алхамдулилла" дип әйтеп куябыз икән инде. Шул безгә җитә, шушы хадискә керәбез инде. Һәм инде галимнәр әйтте, бу хадистән аңлашыла, әгәр дә кеше ашап бетергәч "Алхамдулилла" дип кенә әйтеп куя икән, шулай ук шушы хадискә эләгә ди. Мәсәлән, шушы дуаларны кайбер кеше белмәскә мөмкин бит инде. Әмма ләкин без аны өйрәнергә тиешбез, чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям моңарчы булган гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итер ди. Һәм бу Пәйгамбәрбез әйтә торган дуалар булган, көчебездән килгәнчә, хәтеребездән килгәнчә бу дуаларны безгә өйрәнергә кирәк инде. Бу безнең дуа җыентыкларында, көндә кирәкле зикр китапларында бар инде. Белмәсәк, без моны язып куеп, өстәл янына куеп өйрәнергә тиешбез инде. Яки инде язып куябыз да, ашап бетергәч шушы дуаны карап укыйбыз инде. Әгәр дә алай да көчебез җитмәсә инде, ким дигәндә ашар алдыннан бисмилла дип әйтергә тиешбез һәм ашап бетергәч инде "Алхамдулилла" дияргә тиешбез. Чөнки моның артында Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ята. Аллаһ Тәгалә моны Куръанда да раслый 7-нче аятында әйтә: "Ва ин ташкуру ярдаху лакум" ди. Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә шөкер итсәгез ди, Аллаһ Тәгалә сездән риза булыр ди. Менә Аллаһ Тәгалә безгә биргән ризыклардан әгәр дә без риза булабыз икән, шөкер итәбез икән, аңа мактау әйтәбез икән, Аллаһ Тәгалә Куръанда да дәлилле, сездән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә риза булыр ди. Һәм варидванум миналлаһи акбар ди. Һәм Аллаһның ризалыгыннан да зур, улуг, өстен әйбер була аламыни ди. Аллаһ Тәгалә менә тагын 2-нче Тәүбә сүрәсенең 72-нче аятында тагын да раслый, Аллаһның ризалыгыннан да өстен, куәтлерәк нәрсә була аламыни ди. Һәм менә Аллаһ Тәгалә нинди генә ризык, нинди генә су, нинди генә эчемлек бирмәсен инде, хәлал ризыклардан инде без аңа шөкер итәргә тиешбез, зарланмаска тиешбез. Нәрсә инде бу көн сайын бәрәңге, нәрсә инде көн сайын шул бер төрле ипи, туйдырды инде икенчерәк ризыклар ашыйсы килә, без зарланырга тиеш түгелбез. Аллаһ Тәгалә безгә нинди ризык бирде, шуңа шөкер итеп инде без ашарга тиешбез һәм шул биргән ризыгыннан, биргән эчемлекләреннән риза булырга тиешбез. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә Ибраһим сүрәсендә дә әйтә: "Ла ин шакартанна ла азиданнакум" ди.
Әгәр дә миңа риза булсагыз, миңа шөкер итсәгез, мин сезгә арттырырмын. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең биргән ризыкларыннан, биргән эшләреннән риза булабыз икән инде, Аллаһ Тәгалә инде безгә тагын да малыбызны, безнең ризыкларыбызны, безнең эчемлекләребезне тагын да арттырачак инде. Шуңа күрә бу ризыктан Аллаһ Тәгалә биргән инде зарланмыйча риза булып ашарга кирәк инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху инде ризыкны шатмаса инде, аңа әгәр дә күңеле ятмаса, ул аны хурламый торган булган инде, тәмсез димәгән, ул аны бары тик этеп кенә куя торган булган. Әмма ләкин ризыкка карата бер нәрсә дә әйтмәгән инде. Мәсәлән, тәмсез түгел, тәмсез бу, туйдырды бу мине, туйдым инде дип әйтә торган булмаган, бары тик ошамый икән инде, күңеленә ятмаган, ул аны этеп кенә куйган. Бүтән бер нәрсә дә әйтмәгән. Шуңа күрә менә без дә шушы әдәп белән инде әдәпләнергә тиешбез. Әгәр дә ризык безнең күңелебезгә ятмый икән инде, без аны шатмыйбыз икән, бары тик этеп куйык. Зарланмыйк, анда үзебезнең фикерләребезне белдермик инде. Һәм тагын бер шушы әдәпләрдән булып тора инде, ризыкта инде артык исраф булмау инде. Тамагыбыз туйганча инде, тәнебезне җитәрлек, җиткәнчә генә без ризык әзерләп ашарга тиешбез инде. Әгәр дә күп итеп ризык әзерләп җитәреннән артыгын инде, һәм ул артык кала икән инде, һәм ул исраф булып без аны түгәбез икән, ташлыйбыз икән, инде безгә моңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан гөнаһ язылачак инде. Шуңа күрә ризыкны җиткәнчә генә пешереп, җиткәнчә генә ашарга кирәк. Ризыкны калдырып анда ташларлык итеп әзерләргә ярамый. Шуңа күрә менә мәҗлесләрдә дә игътибар итәргә кирәк. Мәҗлесләр җыябыз икән, кунак җыябыз икән, шулай ук хисапларга кирәк. Әгәр дә артык кала икән, исраф булмасын. Галимнәр әйтә, исраф булмасын өчен ризыкны, артык калган ризыкны хайваннарга бирергә кирәк дигәндә, төрле кош-кортларга бирергә кирәк, әмма ләкин ташлап әрәм итсәк, безгә гөнаһ языла. Шуңа күрә менә моңа игътибарлы булырга кирәк. Әгәр дә артык калса, менә хайваннарга бирик яки мохтаҗларга бирик, әмма ләкин ризыкны ташлап әрәм итү ул исраф санала инде. Исрафтан сакланырга кирәк. Шуңа күрә менә бу хисап булырга тиеш безнең. Шушы ризыкны, эчемлекләрне әзерләгәндә берүк сакланыйк, менә шушы исрафтан инде. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең шушы хадистә әйткәнчә ризалыгын аласыбыз килсә инде. Һәм менә бу бик кечкенә генә гамәл. Аллаһ Тәгалә риза буламды, кем миңа шөкер итә, әлхәмдүлилләһ дип инде Аллаһны мактый ди. Әмма ләкин күп вакытта онытып җибәрәбез. Аллаһ Тәгаләне әлхәмдүлилләһ дип әйтергә ашыгар. Шуңа күрә онытмас өчен инде менә өйрәтик гаиләләребезне, анда иптәшләребезгә әйтик, хатыннарыбызга, балаларыбызга, аныкларыбызга, менә ашар алдыннан бисмилла әйтик дип, ашап бетергәч әлхәмдүлилләһ дип әйтик. Мин онытам икән, сез миңа искә төшерегез, сез онытсагыз, мин сезгә искә төшерәмен дип бер-беребезгә, гаиләләргә шуны өйрәтергә кирәк инде. Һәм әйткәнемчә, онытмас өчен өстәл янына язып куйык инде, онытмас өчен шуннан укыр өчен инде, яки яклап чыгып инде бер-беребезгә нәсихәтләп искә төшерә торган булыйк инде. Бисмилла әйттегезме ашар алдыннан, ашап бетергәч Аллаһны мактадыгызмы биргән ризыклардан дип шулай бер-беребезгә исенә төшереп торсак һәм өйрәтсәк, Аллаһ Тәгалә безгә риза булачак инде. Һәм ничек дәреснең башында әйттем, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бездән риза була икән инде, шул Аллаһ Тәгалә риза була торган гамәлләрне үзебездә булсак инде, Аллаһның ризалыгына ала алсак, без бәхетле, тыныч, имин тормышта яшәячәкбез инде. Һәм Аллаһ Тәгалә дуаларыбызга да җавап бирәчәк. Ул безне һәр вакытта да саклаячак, яклаячак, төрле бузыклыклардан анда. Һәм инде теләкләребезгә ирешергә ярдәм итәчәк инде, сораганнарыбызны бирәчәк инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчабызга тәүфыйк хидаят бирсен, аның ризалыгына ирешеп, аның кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып, барлык биргән ниъмәтләренә әлхәмдүлилләһ дип шөкр итеп яшәргә. Субханакаллаһу ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.